Эфирда яңалыклары вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез, бүгінгі шығарылышның төп темалары. Шәһәрдә бүтін торговый точкаларда үзебезнең продукцияны күрәсебез килә. Бүгенге көндә шуның өстенә эшлибез. Сөт ошлары. Әлмәт сөт комбинатында модернизация, яңа базарларга чыгу һәм инвестиция мөмкинлекләре турында сөйләштеләр. Biz хәзерге вакытта 10-нчы катта су өстен әкрен генә төшеп, электр чыбыклары яныннан 9-нчы катка чыгып китә. Түбәдән ага. Ленин урамындагы йортта яшәүчеләр 20 ел буе яңгыр астында интегән. Ул зур туган ел турында уйлый. Ул бит әйткәндә патриотизм бунда ул бит кирәк. Язучы истәлегенә татар мәдәниятендә онытылмас үз калдырган Әдип Маликов хөрмәтенә әдәби кичә узды. Әлмәт районы башкарма комитеты җитәкчесенең ихтисад буенча урынбасары Аяз Ямалдинов Әлмәт сөт комбинатына эшлекле очрашуга килде. Кунакларга җитештерү цехларын, эшкәртү процессын һәм әзер продукцияны күрсәттеләр. Чара барышында яңа базарларга чыгарга ярдәм итәчәк модернизация планнары, мөмкин булган инвестиция проектлары һәм дәүләт ярдәме чаралары турында фикер алыштылар. Алсу Нуриева дәвам итә. Очрашу барышында кунакларга комбинатның җитештерү цехларын, чимал кабул итүдән алып әзер продукция чыгаруга кадәр сөт эшкәртүнең тулы циклын күрсәттеләр. Комбинатның төп продуктлары май һәм сыр җитештерү процессына аерым игътибар бирелде. Белгечләр фикеренчә, бу төр продуктларга Әлмәттә генә түгел, ә аннан читтә дә ихтыяҗ зур. Идет созревание сыра, порядка 30 дней, минимум. То есть, если российский, то у нас идет не менее 45 дней. Если голландский, там не менее 30-35 дней идет созревание. То есть сам цикл именно производства составляет порядка 3 дней. То есть это непосредственно само формирование бруса, плюс идет посолка, сутки минимум, плюс потом упаковка и вот уже потом идет процесс созревания. Әлмәт сөт комбинаты төбәктә 1967 елдан бирле салынган җитештерү традицияләрен дәвам итә. Бүген предприятиедә 250 кеше хезмәт куя. Алар һәр көнне 150 тоннага кадәр сөт эшкәртә. Комбинат җирле фермерлар һәм авыл хуҗалыгы предприятиеләреннән табигый экологик чиста чимал куллана һәм төбәктә җитештерүнең йомык циклын тәэмин итә. Безнең инде планнар заводны зурайтып, яңа оборудованиелар алып, кешегә эш урыннары өстәп, яңа төрле продукциялар еще да чыгарып, шәһәрдә бүтін торговый точкаларда үзебезнең продукцияны күрәсебез килә. Бүгенге көндә шуның өстенә эшлибез. Әлмәт районы башкарма комитеты җитәкчесенең ихтисад буенча урынбасары билгеләп үткәнчә, җирле җитештерүчеләргә ярдәм итү районның икътисади сәясәтендә өстенлекле юнәлешләрнең берсе. Мондый очрашулар бөтен республиканың агросәнәгать комплексы үсешенә турыдан-туры йогынты ясый торган мәсьәләләрне оператив хәл итәргә ярдәм итә. Очень радует, что в Альминском районе, в городе Альминск... Бүген җитештерүне саклап калган инициатив предприятиеләр булуы сөендерә. Әлмәт сөт комбинаты үз продукциясен сату нукталарын киңәйтә, булган линейканы зурайта. Очрашудан соң тәгаен ул конкурентлыкка сәләтле дип әйтеп була. Бу федераль челтәрләрнең Әлмәт районында җитештерелә торган продукцияны актив сатып ала башлауы белән дә раслана. Это подтверждается тем, что активно федеральные сети начинают закупать продукцию, производимую на заводе Альминского района, города Альминска. Алсу Нуриева, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Авыл хуҗалыгы өлкәсендә эшчеләр санын арттыру районның икътисади сәясәтендә өстенлекле юнәлешләрнең берсе. Шуңа күрә Әлмәт районында балаларны төрле өлкә һөнәрләре белән таныштыру эше системалы рәвештә алып барыла. Мисал өчен, узган атнада Нур яшьләргә психологик ярдәм үзәгендә аларны умартачылык һөнәре һәм бал табу процессы белән таныштырдылар. Тут находится соты с медом, где живут пчелки, как раз они сюда и приносят весь этот мед.
Фестиваль программасы Тонып білу блогынан башланды. Еш кунакларга бол, кыртларның нинди үсемлектән җыюына карап, составы, тәме һәм үзенчәлекләре белән аерылуы турында сөйләделәр. Балалар умартачларның катлаулы хезмәте, балның нинди сәбәпләр буенча шикәрләнүе һәм умарта гаиләсендәге тормышның ничек алып барылуы турында кызыксынып тыңлады. Это рабочие пчелки, что делают? Они летают, работают, да? От слова рабочие, работают. Они летают по полям. В этой рамке живут и рабочие пчелы, и трутни, и даже сама матка, да, которая вот и откладывает яйца, и из них вылупляются много-много пчелок. И их, эту матку охраняют трутни. Они не рабочие пчелы, они ничего не делают, только отвечают за то, что они охраняют эту матку для того, чтобы она всегда создавала потомство. Умартаны үз куллары белән тотып карау мөмкинлеге балаларга аеруча ошады. Алар кәрәзләрнең ничек төзелгәнен күрде. Бал кортлары арасында рольләрнең бүленеше турында белде һәм өстәлдә алтын су төстәге продуктның нинди катлаулы һәм җентекле юл белән барлыкка килүен аңлады. Чараның оештыручысы Диана Кузнецова. Аның өчен катнашучыларның умартачы һөнәре белән якыннанрак танышуы мөһим. Я впервые увидела ульи 25 лет. Мин үзем беренче тапкыр умартаны 25 яшемдә күрдем. Шуңа күрә балаларга тормышның шәһәрдән читтә ничек баруын күрсәтергә теләдем. Бәлки киләчәктә алар да умартачы булырга теләрләр. Бал кортлары безне тешләп кенә калмый, ә файдалы табигый продукт ясауларын аңлатасы килде. Они еще и полезны. Также полезны свойства меда рассказать. Актив һәм иҗади балалар өчен оештыручылар интерактив программа әзерләде. Иҗат остаханәләрендә балалар мавыгып, умартачылык һәм табигать бүләкләре темасына эшләнмәләр ясады. Шулай ук балаларга уеннар һәм эстафетлар әзерләнгән иде. Аларның барысы да балга һәм бал кортларына бәйле булды. Мисал өчен хәзер балалар үзләрен бал корты итеп хис итәләр һәм алар өйләренә музыка туктагач кайтырга тиеш. Где пары? Пары нашли, молодцы. Про мед много узнали. Ну, мед можно найти в улье, например, или собрать по шкире. Мед очень вкусный, полезный. Пчела живет в улье, они несут мед и мед кушают. Балалар хуш исле бал белән чәй эчә алды. Катнашучылар әйтүенчә, шушы татлы финал фестивальнең иң тәмле өлешенә әйләнә. Сегодня для нас подготовили угощение, мы попробовали мед. Какой тебе больше всего понравился? Мне больше всего понравился гречишный. Мне больше всего из всех медов понравился цветочный. Алсу Нуриева, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ленин урамындагы 145-нче йортның югары катларында яшәүчеләр өчен һәр яңгыр бәлага әверелә. Инде 20 елдан артык биредә 8-нче каттагы фатирларга кадәр түбәдән су агып керә. Дым аркасында кешеләр күгәрек белән янәшә яшәргә мәҗбүр. Халык сүзләренчә, идарәче компания проблеманы хәл итәргә ашыкмый. Нәтиҗә бирми торган ярым чаралар белән генә шикләнә. Чираттагы яңгыр вакытында вәзгыять белән безнең төшерү төркемендә танышып кайттым. Посмотрите, все обои вздулись. Вот обои отклеиваются, потолок. Посмотрите, что творится. Тут, вон, посмотрите, плесень даже. Вообще не знаю, что творится. Тут вот дверь вздулась. Гөлнара Ногманова сүзләренә караганда, Алсу идарәче компаниясе проблемага күз йома. Хатын биредә 2006 елдан бирле яши һәм шушы дәврдә түбәдән су агудан интегә. Аеруча бу проблема кар эрегәндә һәм яңгырлар яуганда үзен сиздерә ди хатын. Тамчылар күренгәч үк яшәүчеләр заявка калдыра. Белгечләр килә һәм түбәдәге су агу юлларын чистарта. Тик проблема вакытлыча хәл ителә. Су агу юллары яңадан тыгыла да түбәдә су җыела һәм яңадан фатирларга ага башлый. 1 июня, например, у моего сына день рождения. 1 июль улымның туган көне, бәйрәм итү урынына мин көне буе чүпрәкләр тотып идән сөртеп йөрдем. Ул хәзер минем хезмәт итә, мин бер үзем калдым, шуңа бернинди ярдәм итүчем дә юк. Безнең барысы да җимерелә. Ремонт ясаган идем генә юк исә. Мин хәзер нәрсә эшләргә дә белмим. Потолок, сами видите, все. Я говорю, я только ремонт сделал, я не знаю, что теперь вообще. Уже что делать, я уже вообще не знаю.
Бигрәк тә соңгы 10-нчы катта яшәүчеләргә авыр туры килә. Узган атнада гына аларның фатирларына 3 тапкыр су үтеп керә. Су фатирларга гына түгел, подъездга да үтеп керә. Мисал өчен, хәзер без аның менән монда җыелган икән күрәбез. Шулай ук без хәзерге вакытта 10-нчы катта су өстән әкрен генә төшеп, электр чыбыклары яныннан 9-нчы катка төшеп китә. Даими су үтеп кереп, юш атмосфера булганга стеналарда түшәмдә күгәрек барлыкка килә, ишекләр бүртә. Неделю назад вот я клеила обои на кухне, да, это доделала ремонт. Видимо, из-за сырости, то, что и окна все были открыты, и все, потому что, ну, как проветривала я, все отвалилось из-за сырости, из-за постоянных потопов. Вот придется сейчас опять делать ремонт. Әмінә коридорда су басу зонасында Гөлнара Рафиловна быел март айында ремонт ясаган була. Ләкин бөтен хезмәте юкка чыга. Проблеманы хәл итү өчен биредә түбәгә капиталь ремонт ясарга кирәк ди ул. Югыйсә һәр яңгыр яшәүчеләргә яңа мәшәкатьләр һәм идарәче компаниядән өметсезлек кенә китерүне дәвам итәчәк. Белгечләр вәзгыятькә ачыклык кертте. Әлеге адрес буенча Алсу идарәче компаниясе белән подъездларның да, фатирларның да түбәләрен өлешчә ремонтлау эшләре күп тапкырлар башкарылды. Шул исәптән агымдагы ремонт хисабына 2026 елда да 14 августта йомшак рулон түбәне белгечләр карый. Тикшерү вакытында су агызу системасы төзек эшли. 16 августта 3нче подъездның су агызу системасын чистарту эшләре башкарыла. Эшләр планына күп фатирлы торак йорт түбәсенең ичке су агызу системасына саклагыч рәшәткәләр урнаштыру кертелгән. Белгечләр әйтүенчә, түбәгә капиталь ремонт 2043 елга планлаштырылган. Әмма күп фатирлы йорт милекчеләре капиталь ремонт срокларын иртәрәк вакытка күчерү турында милекчеләр җыелышы үткәрергә хокуклы. Алсу Нуриева, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә күренекле татар язучысы, шагыйрь, фронтовик һәм җәмәгать эшлеклесе Әдип Маликовны искә алдылар. Калабыз тарихында һәм бөтен татар мәдәниятендә онытылмас эз калдырган әлеге күренекле шәхеснең тууына 105 ел тулды. Габдулла Тукай исемендәге Үзәк балалар китапханәсендә гомер мизгелләре әдәби кичәсендә мәдәният эшлеклеләре һәм язучының иҗатын яратучылар җыелды. Малах бурганından güller kan giderinde şakranlarga düşer bazası gün şuşan demiş Әдип Маликов Әлмәт белән айрылгысыз бәйләнгән шәхес. Бөек Ватан сугышы ветераны, Әлмәт районының һәм Әлмәт шәһәренең мактаулы гражданины. Ул Әлмәтнең милли шәһәр буларак формалашуына зур өлеш керткән. Әдәби кичәгә Казаннан, Мөслимнән, Азнакайдан, Башкортстан Республикасыннан кунаклар, шулай ук җирле язучылар, китапханәчеләр һәм укытучылар килгән иде. Татарстан нефтьчеләре башкаласы Әлмәтне искә аламда шундук минем күзалдыма безнең күренекле язучыбыз Әдип Маликов килә. Мин Әдип Маликов исемен атыйм да шундук Татарстан нефтьчеләре башкаласы Әлмәт күзалдына килә. Башкортстан кунагы Лидия Зәйдуллина Әдип Маликовның иҗаты белән күптән түгел генә танышкан булса да, инде шактый күп әсәрләрен укырга өлгергән. Шуңа да кичәнең буласын белгәч, аның белән бергә эшләгән, яшәгән халык белән якыннан аралашырга теләк белдереп килгән. Мәгариф өлкәсендә белгеч буларак Лидия Зәйдуллина Маликов әсәрләренең бүген дә актуальлыгын югалтмавына ышана. Бигрәк тә яшь буынның дөньяга карашын формалаштыру өчен. Исенә төшерә инде ул бәләкәй туган илемне шушы Аксаитны, Әймәт Әтешле районы, Башкортстан. Шул вакытта ул зур туган ил турында уйлый. Ул бит әйткәндә патриотизм яшь буында ул бик кирәк. Авылдашлар мине танып алуга чиләкләрен калдырып, сатуларын онытып, каршыма килә башладылар. Әдип Маликовның төрле әсәрләрендә тасвирланган әдәби геройларның тормыштагы прототипларының туган тумачаларда катнашу кичәгә тагын бер күркәмлек өстәп җибәрде. Менә бу Эмма зиратта, безнең Әлмәт зиратында. Эмма Отто кызы. Бу аның онычкысы. Әлмәттә яши. Сигәүле кулъяулык поэма шундый бар әтигенең.
Әдәби кичәдә Әлмәт татар драма театры артистлары да катнашты. Алар Әдип Маликовның шигырьләрен һәм хикәяләрен укыды. Шулай ук шагыйрьнең шигырьләренә җырлар да яңгырады. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенгә шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.